әти әнинең йөзенә кызыллык китерерлек әйбер эшләмәскә тырыштык һәр вакытта. Халык сине Исламия Махмутова дип кабул итә. Тәгәрмәч өстендә йөри торган күчмә театрны биналы иткән әлбәттә Исламия Махмутова. Исламия Махмутова театры дигән бер исеме бар иде. Сиңа хатын-кыз булып туарга кирәкмәгән ирләр булып, крепкий ирләр булып туарга кирәк иде. Исламия апа, тагын бер җырлагыз шу кыркызларын дип җырлаталар иде. Ләйсәнгә әлбәттә әти белән әни эләктеләр. Ләйсән алар белән гастрольләрдә дә йөрде. Мин әтисез, әнисез үстем дисәм дөрес булыр. Чөнки мине әни 8 айда авылга кайтарып куйганда, мин 5 яшькә кадәр дәвәниләр белән авылда үстем. Әни аңа карамастан ай сайын мине сагынып инде кайта торган булган, салкын көнме ул, яңгырлы көнме, гомумән мине күрер өчен йөгереп кайта торган булган инде, кышкы буранлы көн булуына карамастан. Миңа әлбәттә әти әниләр күбрәк лекте. Мин аларны күбрәк күрдем. Мин алар белән гомумән гастрольләрдә дә җырдык. Бөтен илләрне айкап Үзбекстаннарда да булдык. Күрдек инде, күрдем. Миңа лекте, Аллага шөкер. Безнең белән без үскән вакытта әтинең әнисе Сабира әби безнең белән яшәде инде. Ул шул октябрь айларында килеп, апрель ахырларында кайтып китә торган иде. Һәм безне әбигел өйрәтә килде. Балалар, әти әниегезне бөтен Татарстан белә, шуңа күрә аларның йөзләренә кызыллык китерерлек эш эшләмәгез зинһар өчен дип гөлмә шушы сүзне әйтә килде. Һәм ул biz үсеп җиткәч тә әти әнинең йөзенә кызыллык китерерлек әйбер эшләмәскә тырыштык һәр вакытта. Мин төпчек бала булгач, теге улар бит шәхес, мин менә булай алай дип уйлап йөрмәдем. Чөнки анда вакытында, теге 90-нчы еллар анда полный үзгәреш, анда уйлап утырасыңмы инде минем әни, әти шәхес дип. Анда Лилия апа минем дөрес булмаса килә дә шалт иттереп. Ну-ка, кызый, әйдә, үзеңне каралы дип кенә әйтә иде. Шуңа күрә сыңырак та теге минезлек җилбәзәгрәк булганмындыр инде. Теге әти әниләргә ошатып уйнарга, менә шулай матур итеп үзеңне тотырга дип уйларга тоже вакыт юк иде. Аннан соң теге әнигел әйтә иде: "Кызым, әйдә, күрсәтегез әле, нәрсә репетировать итәсез, ничек уйныйсыз?" Әйтәм: "Әни, Birdə bir çılma, mən çıxam da oynayacaqmın deyim. Nəqil şulay bardı indi bizdən. Xəlimə qızım uzata varğan kim? Sən indi işitkəş ulə yazdım. Manqa cürmini. Başta burnunu sırt anarsın, qızlar артынан yürüsün deyim. İslamiya апаның аның үзенә генә хас булган бик әйбәт сыйфатлары бар иде. Мин аны гомумән Исламия апаны көрәшче итеп күз алдыма күтәрәм. Менә бит тормыш үзе көрәш. Кеше әгәр дә шушы тормышта көрәшә икән, нәрсәдер булдырала. Көрәшми икән, юкка чыга. Ул бер вакытта да агымга ярып бара торган кеше булмады. Ул киресенчә кирәк чагында агымга каршы бара торган кеше иде. Менә мин шуның берсен әйтеп китәсем килә. Асыл сыйфатының менә бу бина, бу Галиәскәр Камал театрынан калган тарихта иң зур, иң кыйммәтле биналарның берсе. Шул бушаганнан соң бу бина турында бик күп фикерләр йөрттеләр. Бу бина кемгә калыр дигән сораулар булды. Әлбәттә, бик күп язучылар, монда артистларның фикерләре бар иде. Бу күчмә театрга калырга тиеш. Чөнки күчмә театрның тарихы бар. Тарихлы театр, ул сугыш вакытында бик зур хезмәт күрсәткән театр. Шул вакытта әлбәттә апалар шандылар. Исламия апа минем белән киңәшә иде, менә Рузия шулай ярый. Бер вакытны Исламия апа ишетә, театрны кемгәдер бирәләр.
Шушыннан соң бір де аптырап қалмай, бір кімге кірмей, бір кімге хабар етмей, ерте білен тұрада бір тіркім егетлеріні өзі артынан ертіп Мәскеуге алып кете. Әбет жамағат, Мәскеу бет ол. Мәскеуде сені кім біле? Сен кімге керек сеңа Мәскеуде? Алар кімді біле? Мене алар нишік тапқанлар, мене ол кішілеріні нишік тапқанлар, қайсы бөлмелерге кірген, ол Исламия апа қайтқаш әлбәтті үшініп сөйледі. Оның шатланғаны әлбәтті Исламия апаларының бәхетлеріне қаршы театрны аңлаған, сәнғәтлі аңлаған кішілер туры келген. Мене шушылар аларға ярдәм етті. Ол кете қайтмасқа deyip kete, son keldi muhabbat nikide. Күшме театр вақытында Илдар аға Юзеевнің Қырқазлары артынан әсәрі Рауил Рахимович Томашев қойылышында премьера күннік бик зор уңыш белән башланып китте һәм дисте еллар дәвамында ул репертуардан төшмичә халыкның иң яраткан спектакльне Тинчурин театрының визит карточкасына әйләнгән спектакль. Әнинең визитный карточкасы әлбәттә ул Қырқазлары артыннан деген спектакльдә Ясмина образы иде. Әнигә бу рольне Томашев биргән вакытта әнигә бары тик 35 яшь кенә булган, ә ул 55 яшьлек хатынны уйнарга тиеш булган инде. Һәм әни сөйләве буенча әле минде Равил абыйга бик каты үпкәләп тә йөрдем. Равил абый, миңа бит әле 35 кенә, сез миңа 55 яшьлек хатынны уйнарга кушасыз дигәч инде, Исламия, менә күрерсең әле, менә бу образың иң көчле образларның берсе булачак дип. Һәм шуннан да кая барса да, нишәмә башка образлар уйнаса да, әнине бары бер Ясмина итеп беләләр. Шул спектакльдә Ясмина ролен уйнап, Исламия апа халыкныкы булды. Халык аны үз итте. Ни өчен дигәндә, анда аның Кыркызлар артыннан дигән җыры бар, шуны җырлыйлар. Менә төрле шәһәрләрдә булдык. Авылларда йөрдек. Спектакль биткәннән соң сәхнәне пердәне ябарга кирәк, яптырмыйлар. Тамашачы тора да берсе кыйрагы. Исламия апа, тагын бер җырлагыз шу Кыркызларын дип җырлаталар иде. Бер-ике мәртәбә. Даже олай гына да түгел. Инде башка спектакль белән йөри башлыйбыз. Кыркызлардан тыш. Авылларда. Менә онытылмас бәйет белән йөрдек инде. Анда да ул җырлыйлар иде. Ләкин тагын шуны әйтәм. Спектакль бетә. Башыябыз, bir сетер абайтыра да. Исламия ханым, Кыркызлар артыннан җырлагыз әле. Кыркызларын әлбәттә син уйнарга тиеш. Аның турында вообще сорау да булырга тиеш түгел. Мин үз өстемә андый вазифа алмас идем, чөнки әнинең ул дөрес әйтмисең. Син беләсең, күп кеше миңа әйтә, нишләп һаман куймыйсыз?
Нишләп бөтен кешеләр бит инде бары ремик формасындан әйтәм. Хәзер тем более яшьләр, хәзерге халык бүтәнчә Фикерле инде. Юк, фикерләү генә түгел, алар көтәләр барса да. Нишләп сез аны куймыйсыз? Нишләп куймыйсыз? Аны син һаман теге минем истә шундый зур вазифа, мин алай уйларга тиеш түгел сен, чөнки халык сине Исламия Махмутова дип кабул итә театрда. Шуңа күрә итәсеңме син, кабул итмисеңме син, аны уйнарга тиеш. Юк, мин болай дип аңлатыйм әле. Бар спектакль, менә кайбер спектакльләрне әйтәләр, менә бу рольгә башка артист кергән икән дип әйтәләр, әйме? Әмма ләкин да, незаменимых нет, но есть неповторимые, ансын урысча әйтәм. Конкретно әйтәм, чөнки мин аның татарчасын ничек әйтергә икәнен белмим. Шуңа күрә бар шундый спектакльләр, аларны лучше не реанимировать. Чөнки Кыр казлары ул именно Исламия Махмутова уйнаган роль, Ясмина ролен, һәм аны менә шулай булып калырга тиеш ул икона формасында. Менә мин син белән Кыр казларында бу менә шалымнарны чыгара торган кеше син генә. Синең менә ул энергияң белән, ул моңлануларың белән син генә бирә аласың. İslamiye bilen işlevi kızığı ya. Optimist ol. O bir vakitte da, neyindigine ne bulsa da, biz şepçingen bulabız. O irlerşe. Meytem size hatun kız bulup tuvarga gerekmegen, irler bulup, kripki irler bulup tuvarga gereken. İrahat yiyor. Onun bile yolga çıktığında gastrolde yürgen vakitte da tüyle bitire duran tügül. O bir vakitte çünkülükке birilmedi. Мен бит инде авыл баласы. Табигать кышагында үскәнгә, авылның моңын, сандугачлар сайравын, кышларның сайравын ишетеп үскән бала. İslamия апаның көче, сәләте, таланты, Теңшүрин театрын дөньяга танытты, татар дөньясына танытты, гомумән Рәсәйдә танытты. Официаль рәвештә Кәрим Теңшүрин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театры дип атасалар да, ләкин ул Махмутовлар театры, Исламия Махмутова театры дигән бер исеме бар иде. Гарифулла, мин сиңа бик шатлыклы хәбәр алып килдем. Илнарның малайы туды бит. Илнарның малайы бар. Авылыбызда тагы бер кеше артты, Аллага шөкер. Безгә алмашка инде. Алмашка инде, алмашка. Исән сау тигезлек белән үстерсеннәр. Тигезлек белән. Яни безнең әйдәп баручы 40 кәҗәсе шикелле. Гомумән, молодец хатын, шуннан да менә нәрсәгә алынса, шушы әйберне ахырга кадәр җиңен сызганып, нәтиҗәсе булганча кадәр эшләп бетерергә тырышты.